Айсылуны йылдан артык күргәнем юк иде. Кияүгә чыгып, районнан күчеп киткән иде ул. Хәлләр белешкәч, яшь киленнең тиздән әни буласын күреп сөенеп куйдым. Ничек яшәвен белештем. Булай әйбәт иде әле, ирем дә, биянам да яхшы кешеләр. Үзем ятим булгач, алар минем өчен иң кадерлеләрем инде. Әйбәт гаиләгә эләктем дип, бәхетем гомерле булса иде дип куркып йөрим. Шул куркуга була менә милиция юлында йөргән көннәр. Бала табар чагым җиткәч, үз җүләрлегем аркасында суд юлын таптым менә. Якыннарым алдында үземне гаепле сизәм дип, соңгы көннәрдә башыннан узган хәлләрне сөйләп үтте Айсылу. Бер дә шигәннәргә, күз бууларга ышанмый идем. Шулар ише берәүнең капканына эләккәнемне сизми дә калдым. Бер көнне автобус тукталышында торам, кеше аз. Көн кичкә каршы өйгә кайтырга ашыгам. Яныма озын гәүдәле кап-кара чәчле, үтәли тишеп караучы күзле бер егет килеп басты. Мине күптәннән белүче кебек күкрәктән чыккан тавыш белән: "Өеңә ашыгасың, күрәм. Якыннарыңа нинди куркыныч янаганын беләсеңме? Әнә, туачак балаңның да гомере кыл өстендә. Сезнең гаиләгә бик нык бозым ясалган. Алдамыйм, ышанмаска да мөмкинсең. Тик соңгы вакытта башың еш авырта бит. Аякларың да сызлый, курку да били уйларыңны. Бар бит шундый хәл, бар. Уйлап кара әле, еш кичерәсеңме якыннарыңның һәм туачак балаң өчен курку хисен? Менә шул бозым шаукыма үлемгә ясалган бит. Иреңә дә, аның ата-анасына да бик начар ясалган. Ай, начар. Көнчеләр күп яныгызда, кара эшле адәмнәр йөри. Үз дусларыгыз ук көнләшә", дип туктаусыз әллә ниләр сөйли башлады егет. Иң кызыгы, моңа ышана барам бит. Инде кем бозым ясарга мөмкин икәнен уйлый башладым. Китеп кенә барасы бит. Юк, тыңлыйм, исемә төшерәм. Чынлап та, башым, аякларым авырткалый соңгы вакытта. Ирем дә, биянай да чирләштерәләр. Ә бала табудан ничек куркуымны куям белгән икән дип уйлыйм. Шигән кыяфәтле егет ул арада минем игътибарымны сизеп, тагын да ныграк шүрләтә башлады. Мин алдан күрә белүчеләр нәселеннән. Синең язмышың үч төбендәге кебек күз алдымда тора. Миңа күп нәрсә билгеле. Әгәр якыннарыңны, балаңны нәсел бозымыннан коткарырга теләсәң, сиңа минем сүзләремә колак салу фарыз, ди бу. Эшләрем жу итеп китте. Атасы нәселенә салынган бозым балама да хәтәр китерергә мөмкин бит. Никтер көндә юлда, машинада йөргән иремнең аварияга эләккәне, баламның ширле туганы күз алдыма килде. Тәнем эчтән калтырый, бер суык, бер кайнар булып тәшвишләнә башладым. Егет халәтемне сизгән кебек: "Күземә кара, читкә бакма, мине тыңла", дип туктаусыз пышылдый. Һәр сүзе суккан кадак кебек башыма кереп урнаша. Диваналанган кебек көчемне җуя барам. Ул арада автобусым килеп туктады. Уйлан, юкка гына түгел безнең очрашу. Сезгә ярдәмгә мине фәрештәләр җибәрде. Гаиләгезгә төшәчәк кайгылардан котылырга теләсәң шылтырат, дип шигән егете телефон номеры язылган кәгазь кисәген кулыма төртте. Төне буе йокламый уйланып яттым. Иремә дә, биянама да берни сөйләмәдем. Балам да тынгысызланды. Минем әфсен-төфсен иясенә була каударланганымны сизде кебек. Икенче көнне теге телефон номерына шылтыратып, гаиләмне янәсе тиздән башыбызга төшәчәк афәтләрдән коткару өчен ни эшләргә тиешлегемне сорадым. Шәһәрнең мин яшәгән бистәсенә шигән егете үзе килде. Йорт янындагы кибет буенда очрашып сөйләштек. "Менә сиңа 10 тиен акча, ушыңа кыста, мине тыңла", дип пышылдап нидер мыгырдый башлады. Безнең янга шул чакта олы яшьтәге бер хатын йөгереп килде. "Бу бит сез, Роберт. Мин бит сезне күптән эзләдем. Сез бит минем улымны терелттегез. Сездән дә яхшы белекче юк. Миңа тагын ярдәмегез кирәк. Зинһар кире какмагыз, кабул итегез", дип шигәннең чабуын тартып үтенә башлады. Мин шаккатып бу апага карап торган арада, егет учымны ачып, миңа 10 тин бакырның көмеш акчага әверелүен күрсәтте. Хатынның туктаусыз ялварганын күрү, акча белән эшләнгән трюк мине тулысынча шигәннең көченә инандырды. Шигән белекчесе миңа бозымнан котылу ритуалын үткәргән өчен 50 мең сум акча кирәк булачагын әйтте. Мин өйдә иремнең хезмәт хакы, биянамның бер кадәр җыеп куйган акчасы барын белә идем.
Өйгә чабып кайтып, шул акчаларны җыеп кесәмә тутырдым. 50 меңгә тулмады. Калганын үземнең биянамның алтын балдак алкаларыбыз белән бирергә уйладым. Аларны да алып, барчасын чегәнгә илтеп бирдем. Буларны эшләгәндә башымда егетнең "Бозым якыннарың ширли, балаң үләчәк" дигән сүзләре яңгырап торды. Тирәлекне, кешеләрне, башкарган гамәлләремне аңлашу соңрак килде. Минем өйдә мингрәп утырганымны күреп, эштән кайтып кергән ирем белән биянам акчаларны, алтыннарны кемгәдер бирүемне аңлагач, башта бик нык сүктеләр. Соңрак гипнозга бирелеп тәэсир астында жүләрлек эшләвемне аңлап, тизрәк милицияга хәбәр иттеләр. Минем кебек алданучылар шәһәребездә шактый булып чыкты. Күз буы сәләтенә яшьчегән егете яхшы психолог табылган, күрәсең. Төркемнән минем кебек нидәндер борчылган, көчсезрәк кешеләрне сайлап алган ул. Акча белән фокусы да, ялваручы хатын-кызы да бездәйләрне алдау өчен алдан куелган тамаша булган икән. Бала көткән хатынның күңеле иләс-миләс, куркулары күп, ширләре дә юк түгел икәнен белеп яныма килгән бит. Калганы инде автомат рәвешендә эшләнгән. Мине куркытып, үз установкасын башыма сеңдергән. Тынгысыз төн уздырганнан соң минем кебек йогынтыга тиз бирешүчән, йомшак психикалы кешеләр үзләре үк шалтыратканнар моңа. Булган кадәр акчаларын, кыйммәтле әйберләрен дә үз куллары белән чыгарып биргәннәр. Гаризалар күбәйгәч, изенә төшкәннәр үзенең. Менә суд булды бүген. Тик шартлы срок белән генә котылды. Талап алмаган, көч кулланмаган, мошенник кына. Дөрес, безгә акчаларыбызны кайтарырга йөкләделәр аңа. Көтәргә кала инде, дип хикәятен тәмамлады Айсылу. Тормышта моңа охшаш алдау очраклары әледән-әле булып тора. Айсылу кебек авырлы хатыннар гына түгел, сәламәт, аңлы, баһадир кебек ирләр дә эләгә алар ятмәсенә. Чөнки гипнозны шәхси хаҗәтендә кулланучы аферистлар өчен бар да бер тиешле җәзасын алмаган, шартлы срок белән генә котылган шушы ук чигән егете кабат кеше алдырга чыкмас дип кем ышандыра алсын. Сак булыгыз, җәмәгать. Юкка барга ышанып, гаҗиз кала күрмәгез.